Исемсіз эфирда атны яңалыклар тапшыруы узган атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Алсу Нуриева таныштырачакмын. Россияда социаль түләү, пенсия, яшәү минимумы һәм бюджет өлкәсендә хезмәт хакы артачак. Бу хакта видеоконференция режимында ил президенты Владимир Путин Россия Федерациясы субъектларына социаль-иктисади ярдәм чараларына багышланган киңәшмәдә белдерде. Чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, вице-премьер Марат Хөснуллин, Россия президентының Урал федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Владимир Якушев, Мәскәү мэры Сергей Собянин һәм башка төбәкләр башлыклары катнашты. Мы встречаемся в сложное время. Россия президенты Владимир Путин очрашуның илебез өчен гади булмаган вакытта узуын билгеләп үтте. Безнең кораллы көчләр Украинада һәм Донбасста махсус хәрби операция үткәргән катлаулы вакытта очрашабыз. Исегезгә төшерәм. 24 февраль иртәсендә аның башында минем тарафтан ачыктан-ачык бу гамәлләрнең сәбәпләре һәм төп максаты аталды, диде ул киңәшмә башында. Нашим людям на Донбассе, которые в течение почти 8 лет самыми варварскими методами, блокадой, крупномасштабными карательными акциями, терактами и постоянными артиллерийскими обстрелами подвергались настоящему геноциду. Көнбатышка көчле һәм суверен Россия кирәкми, анда аны көчсез һәм бәйле илгә әйләндергә телиләр дип искәртте Путин. Да, многие страны в мире смирились давно уже с тем, чтобы жить, согнув спину и подобострастно принимая все решения своего суверена, заглядывая подобострастно ему в глаза. Так живут многие страны, к сожалению, и в Европе. Но Россия никогда не будет в таком жалком и униженном состоянии. И борьба, которую мы ведем, это борьба за наш суверенитет, за будущее нашей страны и наших детей. Мы будем сражаться за право быть и оставаться Россией. Примером нам мужество и стойкость наших солдат и офицеров, верных защитников Отечества. Көнбатыш илләренең Россиягә каршы кертелгән санкцияләре, Россия акчасының төшүе бәяләр артуга китерми калмады. Моны һәркем күрә һәм аңлый. Президент билгеләп үткәнчә, бәяләр үсеше кешеләр кеременә җитди бәрә. Шунда исәпкә алып, Владимир Путин якын арада барлык социаль түләүләрне, шул исәптән пособиеләрне һәм пенсияны, хезмәт өчен түләүнең минималь күләмен һәм яшәү минимумы күләмен, шулай ук бюджет өлкәсендә хезмәт хакын арттырачагын хәбәр итте. Арттыруның төгәл күләме президент кушу буенча министрлар кабинетында исәпләнәчәк. Даже в текущей непростой ситуации по итогам года нам необходимо добиться снижения уровня бедности и неравенства. Это вполне реализуемая задача даже сегодня. Я прошу правительство и регионы сконцентрироваться на повышении этой задачи. Әлбәттә, эш визиты белән Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Абашев булып китте. Ул районда сәламәтлек саклау коллегиясе утырышында катнашты. Очрашуда сәламәтлек саклау системасы эшчәнлегенең 2021 елга нәтиҗәләре турында фикер алыштылар. Шулай ук 2022 елга төп үсеш юнәлешләрен билгеләделәр. Алсу Әмирова дәвам итә. 2021 ел сәламәтлек саклау өлкәсендә эшләүчеләр өчен авыр ел булды. Моның сәбәбе таҗлы вируска бәйле. Яңа йогышлы авыру булган пациентларга район буенча 441 белгеч ярдәм күрсәтүдә катнашкан. Шуларның 63 табиб, 269 фельдшер һәм шәфкать туташлары. Коллегиядә катнашкан район башлыгы да, сәламәтлек саклау министрлыгы вәкилләре дә аларга рәхмәтләрен җиткерде. Для достижения коллективного иммунитета была Коллектив иммунитетка ирешү өчен 18 яшьтән өлкәнрәкләрнең 80%-нан да ким булмаган вакцинация ясау планы куелды. 2021 ел ахырында Әлмәт районында 131 520 кешегә прививка ясалган. Бу планның 100,4%-ын тәшкил итә. 2022 елда Әлмәттә сәламәтлек саклау өлкәсендә зур үзгәрешләр көтелә. Шуларның берсе Татнефть медико-санитария частиның статусы алышыну. Якын киләчәктә ул Әлмәт районара клиник хастаханәсе дип үзгәртеләчәк. Крупнейшим событием 2022 года будет переход медико-санитарной части по Татнефть. 2022 елда Татнефть медик-санитар частиның Татарстан Республикасы дәүләт сәламәтлек саклауына күчү бик зур вакыйга булачак. Бу Әлмәт районы өчен генә түгел, ә бөтен Әлмәт агломерациясе өчен дә, безнең медицина өлкәсендә Көньяк-Көнчыгыш округы өчен хезмәт итәргә тиеш. Результаты, если мы сейчас в этом году поработаем хорошо, они должны быть во благо альметьевцев,
Йөрәк кан системалары авырулары буенча гына түгел, бөтен көньяк көнчыгышка хезмәт күрсәтә торган югары технологияле учреждение булыр дип көтелә. Шулай ук Эльмир Абашев Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның Әлмәт үзәк хастахана төзелеше өчен 355 миллион сум акча бүлеп биргәне турында да хәбәр итте. Челны и Альметьевск сегодня дают фору многим казанским больницам по развитию технологий, по темпам развития технологий. Вот молодцы просто. Утырыш ахырында сәламәтлек саклау системасының иң яхшы хезмәткәрләре мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнделәр. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов агросәнәгать оешмалары каршында язгы кыр эшләренә әзерләнүне төп бурыч итеп билгеләде. Ал хуҗалыгы хезмәтчәннәре якын арада барлык техниканы әзерләп куярга тиешләр. Әлмәт районы азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча, бүген район предприятиеләр техникасының әзерлеге 90%-тан артык тәшкил итә. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы мәгълүматларына караганда, быел өлкә үсеше өчен 13,2 миллиард сум күләмендә акча каралган. Шуның белән бер рәттән авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре каршысында җитештерү күләмен 7%-ка арттыру бурычы да тора. Соңгы 2 елда республикада 7000-нән артык яңа техника сатып алынган. Бу бик әйбәт күрсәткеч. Чөнки заманча техника барлык эшләрне тиз арада башкарудан тыш сыйфат дәрәҗәсендә тотырга мөмкинлек бирә. Республика җитәкчелеге икмәк үстерүчеләргә бу елның уңышын 4 миллион тоннадан да ким алмаска дигән бурыч куйды. Мөһим максатларның тагын берсе минераль ашламалар әзерләү. 1 гектар чәчүлек җиргә ул 70 килодан да ким булмаска тиеш. Әлмәт предприятиеләрендәге запас гектарына нибары 26,3 килограммына тәшкил итә. Дөрес, араларында ашламаны җитәрлек күләмдә әзерләгән хуҗалыклар да, әзерләргә өлгермәгән хуҗалар да бар. Гарипчиебыз инде 2нче елга җитәрлек алып куелды. Яз башыннан язгы чәчүгә җитәрлек, аннан соң инде Алла теләсә льготный топливо булса, аннан мөмкин алырбыз күпмедер өлешен. Удобрение килгәндә инде удобрение тоже шулай 100% күләмендә алынып куелды. Узган һәм аннан алдагы еллардагы корылыкны исәпкә алып, чәчүлек җирләрен иминиятләштерү мәсьәләсе дә актуаль булып тора. Узган елда 8% чәчүлек җирләр иминиятләштерелгән булган. Шул вазгыятьне күз алдында тотып, су сиптерә торган чәчүлек мәйданнарында арттыру мөһим. Бу юнәлештә алдагы елларда дәүләт программасы бәрабәренә су сиптергеч җайланмалы хуҗалыклар районда булды. Шуларның берсе Кичүчат хуҗалыгында булса, икенчесе Илгиз Хайдаров фермер хуҗалыгында. Соңгы елларда булдырылган Яшелчә үзәнлеге кластерында да су сиптерү гамәлдә. Яшелчә димәктән аларны саклау өчен урыннар булдыру республика халкын яшелчә белән тәэмин итүдә зур этәргеч булып тора. Бигрәк тә шәхси хуҗалыкларның потенциалы зур. Аларга нибары үз бакчаларында җитештерелгән продукцияләрен сату юлларын табу гына зарур. Бу өлкәдә Татарстан кулланучылар җәмгыяте ярдәм итә алыр иде. 90 елдан артык тарихы булган әлеге оешма күпчелек эшләү дәверендә шәхси хуҗалыкларда җитештерелгән яшелчә һәм җиләк-җимешне җыеп сату белән шөгыльләнә иде. Соңгы елларда шул ысул белән кооператив әзерләгән азык-төлек күләме хәйран кимесә дә бөтенләй бетмәгән. Узган елда алар авыл халкында җитештерелгән 1% күләмдә бәрәңге һәм 3% күләмдә яшелчә кабул итеп саткан. Ә менә ит һәм сөт продуктларына күрсәткечләр телгә алыр дәрәҗәдә түгел. Бу хакта алдагы чыгарышларыбызда тулырак сөйләячәкбез. Азнакай район башлыгы олимпиадаларда җиңүчеләргә грантлар тапшырды. Мондый тантана районда инде 12нче елын уздырыла. Тантаналы чарада республика олимпиада үзәге җитәкчесе Гөлнара Исламова да катнашты. 2021-2022 уку елында район буенча алганда олимпиадаларның мәктәп этабында 11675 укучы катнашкан. Аларның 1912-се муниципаль этапка үтеп, 427-се җиңүче һәм призер булган. 88 укучы республика һәм ил югарылыгында олимпиадаларда көч сынашкан. Быел Азнакай балалары тырыштылар, нәтиҗәләре югары. Чөнки нәтиҗә булсын өчен мәктәптәге уку программасы гына җитми, балалар белән шулай укытучылар дәрестән тыш шөгыльләнәләр, ял көне дә шөгыльләнәләр, кич белән дә шөгыльләнәләр. Чөнки олимпиадага әзерлек ул мәктәп программасы гына түгел. Елдан-ел олимпиадаларда җиңүчеләр саны арта дип билгеләп узды район башлыгы Марсель Шайдуллин. Артты олимпиадада җиңүчеләр, шуның икесе региональный олимпиадада җиңүче. Бундай әле булганы юк әле. Шулай шуңа күрә бик зур рәхмәт, бу зур уңыш безнең өчен зур җиңү. Олимпиадаларда җиңгән һәм призлы урыннар яулаган укучыларга тантаналы рәвештә Азнакай муниципаль районы башлыгы гранты, укытучыларына һәм ата-аналарына рәхмәт хатлары тапшырылды. 7 ел рәттән мин татар теле буенча олимпиадада катнашам һәм призлы урыннар алам. Җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт. Безнең балаларны җылда менә шулай зурлап җыеп, тантаналы рәвештә
Шундай бәйрәм оештыралар безнең балаларга. Бик зур рәхмәт аларга. Фирдания һәм Әмиргали Мөҗиповлар гаиләсендә 10 бала тәрбияләнә. Анастасия 9-нчысы. Бүген ул район башлыгы грантына ия булды. Мин инде 3 ел рәттән муниципаль районда җиңүче һәм бу уку елында республикада призер булдым. Biz аның уңышларына сөйінәбез, һәм киләчәктә дә тагын да зуррак уңышларга ирешүен телибез, һәм Сарлы мәктәбенең бөтен укытучыларына да зур рәхмәт әйтәбез. Тантаналы чарада катнашучыларга татар эстрада йолдызы Айдар Ракипов үзенең җырларын бүләк итте. Бүгенге чарада Олимпиада нәтиҗәләре буенча район башлыгы тарафыннан барысы 49 грант тапшырылды. Холык фольклорымы яки академик вокалма. Колабызның Фәрит Ярулин исемендәге музыка күлиятендә уздырылган республика күләм яшь вокалистлар бәйгесе катнашучылары шул сорауга җавап эзләде. Иҗади дуэльне безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Бүген Әлмәт шәһәренең Фәрит Ярулин исемендәге музыкаль күлиятенә республикабызның Нурлат, Бавлы, Мөслим һәм башка күрше районнардан килгәннәр. Хәзер кызлар үзләренең чыгышларына әзерләнәләр. Музыка күлиятенең бер юлы 2 залында халык фольклоры һәм академик вокал номинацияләрендә иң яхшысы булыр өчен яшь-җырчылар көч сынашты. Яшь вокалист бәйгесендә эстрада җырлары башкарылмады. Бу конкурс киләчәктә балаларны классик музыканы тоярга өйрәтә дигән фикердә Клара Хакимова. Ул конкурсның жюри рәисе булып чакырылган. Клара ханым бүген Казан музыка күлиятендә укыта, әмма бу бәйге нигезләмәсен үзе Әлмәт музыка күлиятендә укытканда ук төзегән булган. Кешедә моң үзе белән туа. Үзенең тавышына шул моңны салып, бер генә җыр җырласа да, баланың гомерлеккә кала хатирәсе. Ойсина Шәйгәрданова бу конкурска катнашыр өчен Мөслимнән килгән. Конкурс шартлары нигезендә ул 2 җыр башкарды. Нигезләмә буенча беренче җырны ниндидер инструментка кушылып, ә икенче җыр акапелла музыкасы башкарылырга тиеш. Мин татар халык җырларын җырларга яратам. Алар татарча, мотор. Ойсинәнең әнисе Айгөл ханым да үзе музыка укытучысы. Мөслим балалар сәнгать мәктәбендә укыта, ләкин бүгенге яшь вокалистлар конкурсы аның өчен дә мөһим булган. Бик дулкынландым бүген, чөнки ул беренче тапкыр бүген шушындый зур конкурста беренче тапкыр үзен сыната. Минем өчен бик тә дулкынланган көн бүген. Мөслимләр конкурска 4 килгәннәр. Балаларның әлеге конкурста катнашулары үзләрен күлият укытучылары алдында күрсәтер өчен яхшы мәйдан, чөнки күбесе соңыннан бирегә һөнәри белем алырга килә. Әлмәтнең үткәргән һәрбер конкурсына теләп йөрибез, чөнки монда гына профессионаллар, белгечләр, үзебезнең күп кенә укучыларыбыз шушында белем ала, шушы күлияттә, һәм инде кире безгә алар эшкә кайталар, шунысы куанычлы. Әлмәт футболчылары ел сайын узучы кышкы республика беренчелегендә җиңү яуладылар. Ярышның финал өлешендә безнең спортчылар Казанны тәкъдим итүче Рубин һәм КАИ Олимп командаларын уза. Җиңүчеләребез белән Лейна Хәсәншина сөйләшеп кайтты. Ирек Низамов 2011 елда футболчыларның тренеры. Республика беренчелегендә җиңүгә бер атна алдан Сызрань шәһәрендә узган илкүләм ярышлардан кайту ярдәм итте дип саный. Әлмәт футболчылары 2 уенда җиңеп 6 очко җыя һәм беренче урынны ала. Мы играли зимнее первенство сначала среди... Ахыргы ярышлар безнең команданың әзерлеген күрсәтте һәм без җиңүче булдык. Оттуда с командой «Нефтехимик» 2 команды вышли в финальную часть. И в связи с этим вот итоговые соревнования показали, что наша команда достойно выступила, заняла 1 место, Рубин Казань заняли 2 место, и КАИ Олимп города Казани заняли 3 место, Нефтехимик занял 4 место. Командада һәркем кирәк һәм мөһим, ләкин күпчелек вакытта исәп һөҗүмче һәм капкачыдан тора. Капкачы көндәштән үз капкасына кертертмәсә, һөҗүмче кеше капкасына кертә. 11 яшьлек Шамил Халиуллин 5 ел инде капкада тора. Бу шөгыль аңа ошый, киләчәктә танылган командада уйнарга һәм кубоклар алырга исәпли. 5 лет занимаюсь футболом. 5 ел футбол уйныйм, миңа ошый. Татарстанда беренче булдык, Уфада 2нче урын алып, Анапада ярышкан бар.
Аның сыман ук Азамат Гатин өчен дә футбол яраткан спорт түрі. Футболом я занимаюсь 5 лет, 6 лет. Мне понравился футбол, потому что... 6 яшьтән шөгыльләнәм. Минем өчен футбол иң яхшы спорт түрі. Бу ярышлар безнең өчен авыр иде дияр идем. Киләчәктә Рубин Зенит составында уйныйсым килә. Планы на будущее попасть в Рубин, в Зенит. Айдар Зинатуллин бала чактан футбол белән мауга тупны йөртү шиде спортчы. Отлично сыграли с Ростовом. Ну и все, в принципе. Ростов белән яхшы уйнаган идек. Саранскта яхшы турнир булды. Анда да үзебезне күрсәттек. Планнар Рубин ише яхшы командага керү, яхшы уенчы булу. Такие хорошие команды. Хочу стать нормальным игроком. Соңгы ярышлар команда өчен кышкы беренчелектән җәйгесенә әзерлек булып тора. Ул май аенда башлана һәм октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Әлегә шулар, мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.